Кайнар сәлам, дуслар! Бақчаларны җыештырып, шашлыклар ашап, ветераннарыбызны котлап, май айын башлап җибәрдек. Көннәр матурланды, бар дөнья яшелләнде, һавада мәхәббәт җилләре исә башлады. Галимнәр дәлилләве буенча, май айында күпләр гашыйк була. Бу сүзләргә ышанмый булмый, чөнки тышка чыксаң, бик еш кына кулга кул тотынышып йөргән парларны күрергә мөмкин. Дуслар, сезнең экраннарда TMTV каналының гадел топ-клип хит парады. Һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. Һәм без бүген резидентларыбыз белән бергә нинди була ул идеаль свидание соравына җавап эзләячәкбез. Һәм әлбәттә сезнең тавыш бирүләрегез нинди нәтиҗәгә китерде икәнен ачыкларбыз. Киттек. Мәхәббәт кулы булып никахлашу турында таныклыкта өйләнергә ризалык белдереп имза куйган егет нәрсә белән саубулаша? Әйе, азатлык белән. Без бүген сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле Айфара төркеме белән саубулашырга тиеш. Нәтиҗә, нәрсә генә эшләсәгез дә, өйләнәсезме, хит-парадта катнашкан җырчы өчен тавыш бирәсезме, уйлап эшләгез. Шул чакта гына йөрәк янмас. Тапшыру кысаларында Айфара төркеме башкарган "Янмас иде йөрәк" җырын соңгы тапкыр тыңлап алыйк. Яратмадым бүтән берәүне дә, яратмам да инде күрәсең. Үз алдыма бәхетләрем булыр, тик син генә барып киләсең. Хәбәрләрең юк шул сәламеңдә, онытырга мәллә исәбен. Утлар салып киттең йөрәгемә, нишләвең бу иркәм, нишләвең? Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөям дигән сүзең булмаса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сагышларым сүнеп югалса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, сөюләрдән күңел туялса. Янмас иде йөрәк, янмас иде, бер ялгызы әгәр булса. Хәзер мин сезгә өр-яңа резидентыбызны каршы алырга тәкъдим итәм. Аның клибы сезнең экраннарда.
Татар эстрадасының романтика Илназ Сафиуллин романтика турында бар нәрсәне дә белә. Һәм аның профессиональ фикере буенча теләсә кайсы очрашуны, свиданиены истә калырлык итәргә мөмкин. Ни бары бераз фантазияны кушарга кирәк. Аның тормышында да истә калган свиданиялар бар. Мәсәлән, ул күп катлы өйнең түбәсендә таң каршы алган. Кем белән? Билгесез. Һәм ансы мөһим түгел. Иң мөһиме, егетләр истә калдырыгыз. Күп катлы йортның түбәсе һәм таң. Шулай ук 1320 номеры, топ-клип 158 коды. Bir übessim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Bir şişesim kile sirlerini Yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerini Bir übesim kile gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Söyü uşağında dürli dürli Kabatlıysım kile isimini Hislerimnin tizginlerini sütüp Yaratasım kile barısını Bir nazlıysım kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İsiresim kile söyüğünden Min bəxtli barı senin bilen Gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Nay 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 Gözlerinden İsiresim söyü sözlerinden Дуслар, ихтибар! Татар музыкаль телеканалы TMTV яңа телевизион проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзли. Кастингта җитез, өлгер, вакытын эш өчен кызганмаган 16 яшьтән алып 30 яшькә кадәр егетләр һәм кызлар катнашалар. Иң беренче чиратта татар телен камил белү сорала. Аралашырга ярату, кешеләрне хөрмәт итү, тыңлаучыларны тыя белү шулай ук иң мөһим шартлар. Әлбәттә инде тавыш, дикция, матур итеп күңелгә ятышлы итеп сөйли белү беренче планга куела. Үзеңне сынарга курыкма. Эльмира Галимованың татлы хыял җырын тыңлап, хыялыгызга омтылыгыз.
kimdir jaygan azığa min aşkınam sarı gözlerge sarı yafarak yurgan kumgen soqamaqlardan yaşlı güzeler meni izlerge biz atlagan parlap soqamaqlarını barlap sarı buranlarda odaşam tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip uz-özüme haman aldaşam Digoda şuğuna, digolda şuğuna basarışın küngel yarasın Dik bare berkile senin bilen gene sarı buranlarda qalasın Biz atlagan parlap soqamaqlarını barlap sarı buranlarda odaşam tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip uz-özüme haman aldaşam Uz-özüme haman aldaşam Kim aşkına yazığa, kimdir jaygan azığa Min aşkınam sarı gözlerge sarı yafarak yurgan kumgen soqmaqlardan yaşlı gözlerimni izlerge biz atlagan parlaq soqamaqlarını barlap sarı buranlarda odaşam tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip uz-özüme haman aldaşam biz atlagan parlaq soqamaqlarını barlap sarı buranlarda odaşam tabışırmaz deyip qavaşırmaz deyip uz-özüme haman aldaşam uz-özüme haman aldaşam uz-özüme haman aldaşam Туты кышым жырын башкарган Гүлназ Халикова үшін яхшы свиданиянын шартлары, ресторан, шәшәк бәйләмнәре, кинотеатр, кичке шәһәр һәм иң мөһиме уртак темалар булу. Бер-береңә ошау. Бик романтик һәм гади. Безнең хит-парадта кагыйдәләр бик гади. Яраткан җырчыңның кодын топ-клип дип башлап, 1320 номерына язып җибәргә кирәк. Гүлназның коды 157. СМС хәбәрләрегезне көтеп калабыз. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде
nazlasın, eli жылы şeyler saklasın bizni sarı gözler. Sen benim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kuluma da ışıqalı berge kışım. Sen benim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kuluma da ışıqalı berge kışım. Min tiladim seni uchratırga, min tiladim seni ko'rarga. Tilaganlar shin g'osha ekan, men tilayman seni suyarga. Sen benim tuttu qishim, qabz ekşisi yutan. Qo'llaringni bir qo'lima da ışıqalı berge kışım. Gider kışlar, jeter yazlar tağın. Men gitmemin kışlar ardından. Men qalırman senin yüreğinde. Sen yaratgan kişin men bulup. Sen benim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kuluma da ışıqalı berge kışım. Sen benim tuttu kışım, qabız ekşisi yutan. Kullarını bir kuluma da ışıqalı berge kışım. Hit paradımızın güzel kızları Liliyalarının fikri boyunca en yaxşı svidaniye yaratkan kişin bilen uzgan svidaniye. Kızlardan kengeş, uçuraşular iste kalsın için en mühimi uçuraşu urunun her şak türlülendirirge gerek. Mesela Liliya Hayrullina'nın turmuş ittaşı jırşыбызны svidaniyega Питер şəhərine çakırgan. Әлгі күнні Liliya unutulmaslık deyip sanıy. Kızlarının jırı için tavuş birge tileseniz, 13-20 номерine top klip deyip başlap 162 kodun yazıp jiberiniz. Sihri nurlar sevip, şaşık orta şaşka kanlarada. Safdoşları bilen güye nasıllaşa dünyaga. Jirdagi bor aşıklarga baxit diler tüsler. Ak Liliya şaşaklari mehabbatning belgisi.
Азали Зинәтнең «Ошадыр хатлар» җырына төшерелгән клибында нәкъ идеаль свидание сурәтләнә. Клипның сюжеты буенча җырчының сөйгән яры Мәскәү-Казан арасын якынайтып, аның янына очып җитә. Менә шулай ул, чын мәхәббәт өчен аралар да, шикләр дә юк. Иң мөһиме, бер-береңне күрергә теләү. «Ошадыр хатлар» клибы сезнең экраннарда. Әлеге клип күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына топ клип дип башлап, 163 кодын язып җибәреп, тавыш бирергә онытмагыз. Çağımda hatlarını alam, qabat-qabat tuqıb yuvanam. Ayrıl sağışın biraz basıp dırsın, janjılısı bir iki hatınan. Yürekten yürekке küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekке küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Hat yazıp jiberim, aklı şişkan jirye, jiberimde kütem cevaplar. Sinde yüreğimnin mehabbet haberim, kütesinle sanap minutlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yaktı ümitiminin berruk mehrim etme, yazıp jiber cevap sağlama. Hatta tapşırılsın cevap gerek koydum, üzlüp kütken yaralarga. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Yürekten yürekke küpürletti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Avuşı sağatın yakın edip düzüle, ufuklarına ışadır hatlar. Ufuklarına ışadır hatlar. Гөлнара Тимирҗанова өчен очрашулар иң мөһим нәрсә түгел. Аның өчен иң мөһиме мәхәббәт, гаделлек һәм ихласлык. Һәм ул безнең барлык тамашачыларга чын мәхәббәт табуларын тели. Татар җаны җыры сезнең күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына топ клип дип башлап 156 кодын язып җибәрегез. Да, красота. Да, улым?
Давати, а вы почему из Татарстана уехали? Эх, улам, мен әлі ол уақытта ек кішкене болдым. Ulan, başına kiyindi. Salkın tüymesin. Yazmıştan uzun yok değil. Giderge gerek bulur. Күпләр шул туганы якларыннан чакыру белән чыгып киткәннәр. Казак, кыргыз, үзбәк илләрен дә чит җирләрдә гомер иткәннәр. Тырышта син, уңганы да сине халкым, күңелеңдә бетмәс моңы бар. Татар каны, татар җаны белән, күкрәгендә олы йөрәк бар. Кулак бейіп тұрмышы оңғаннарын Ішләп ғөмірге Илләріннән туғаны жерләріннән Ұзатқанлар түрлі жерләрге Тұрышы да сен, оңғаны да сені халқым Күңеліңде бітмәс мұңы бар Татар қаны, татар жаны білән Күкрәгендә ұлы йөрәк бар Таратылған, таралышқаны заман Читләп узмаса да қошқағым Яшисің дә яшәрәсің хаман Тырыш халқым белән авылым Тырышы да син, уңғаны да сине халқым Күңелеңдә бітмәс мұңы бар Татар қаны, татар жаны білән Күкрәгендә ұлы йөрәк бар Тырышы да син, уңғаны да сине халқым Күңелеңдә бітмәс мұңы бар Татар қаны, татар жаны білән Күкрәгендә ұлы йөрәк бар Татар қаны, татар жаны білән Күкрәгендә ұлы йөрәк Хит парадыбызның игезәкләре Айдар һәм Алмас Юнусовлар сер итмичә безгә свиданиягә йөрмәүләрен сөйләделәр. Егетләр икесе дә өйләнгән. Тормыш иптәшләрен алар әллә кайлардан эзләп тормаганнар. Узак сайланып та йөрмәгәннәр. Тулай торакта алар белән бергә этажда яшәгән кызларны кияүгә алганнар. Хит парадыбызның игезәкләре өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 162 коды белән SMS хәбәр юллагыз. 3нче урын иясен каршы алабыз.
борчылулар килсә, хәбәр итәм туганыма. Җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Җаннарыма тынгы табам, җаннарыма тынгы табам, хәлләремне сөйләп аңа. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Шатлык сөенечләр килсә, дуслар килә яннарыма, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Әмма барысыннан ныграк, әмма барысыннан ныграк шатланганы туган була. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бәйрәмнәрем матур үтә, туганнарым булса түрдә, бер-беребезгә терәк булып яшигәле шушы җирдә. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә терәк булып яшигәле шушы җирдә. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Бу дөньяда әлдә син бар, и туганым, туганкаем. Туганымның кадерен ныграк, туганымның кадерен ныграк, беләм еллар үткәне саен. Беләм еллар үткәне саен. Яш башкаручы Лия Шамсинаға да килеп җиттек. Лияның фикере буенча свидание идеаль булсын өчен ниндидер көтелмәгән вакыйга, сюрпризлар булырга тиеш. Чәчәк бәйләме, калган атрибутлар җырчы өчен мөһим түгел. Шулай ук әлегә җырчының тормышында идеаль свидание булганы юк. Чөнки аңа әле нибары 15 яшь. Истә калырлык очрашулар, свиданиялар аны әле алда көтә. Безнең тема өчен актуаль булган Лияның тик мәхәббәт җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Хит парадыбызның көмеш медален әлеге клипка тапшырабыз. Әгәр уңыш сиңа бары тик күренеп китсә, үртәп китсә яныңнан, яткан мендәрең шыланса, ялгыз аткан таныңнан, ялгыз аткан таныңнан. Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, барын үзгәртә ала.
kış Күңеліңде назлы жүрің бітсе Кішің бітсе сағынған Хыял күшің ташлап кетсе Үміт кетсе жаныңнан Үміт кетсе жаныңнан Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт Барын өзгерт Алла Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт, тик мәхәббәт Барын өзгерт Алла Яқты құяш кебек Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт Тик мәхәббәт, тик мәхәббәт Ә хәзер сүз лидерлар рәтен калдырмаган Радик һәм Гүзәлия турында. Радикның свиданияларга йөрергә вакыты юк. Аның гастроль графигы 2 июньгә кадәр язып куелган. Радик белән очрашырга телисез икән, димәк, концертына ашыгыгыз. Башка вариантлар юк. Ә менә Гүзәлия безгә үзенең идеаль свиданиесе турында сөйләп китте. Җырчыга тормыш иптәше диңгез ярында урнашкан ресторанга кичке ашка чакырып тәкъдим ясаган. Менә шул свидание җырчы өчен иң яхшысы, иң идеале. Гүзәлия һәм Радик өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 149 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Беренче урын иясен кайнар котлыйбыз. Кәефем юк чакта мин сиңа киләмен Давасы синдә бит бик яхшы беләмен Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам Минем сын көнем бар, югалмый сагынган Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам Минем сын көнем бар, югалмый сагынган
Шуның белән безнең тапшырыбыз тамам. Яраткан башкаручыгыз өчен тавыш бирми калмагыз. Онытмагыз, топ-клик хит парадында бары тик сез хәл итәсез. Ә мин Айрат Ильясов әлеге минутта сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj hem Stil studiyasi taqdim etadi. 3 oy bo'yina bizning professional vizajist stilistlar sizni eng muhim tantanaga hazırlarga yordam etishak. Makiyaj, prическа, manikyur, pedikyur, shugaring, solariy ham boshqalar. Siz eng motor kalash bo'lasiz. Bugun sizning uchun unutilmaslik bo'lsin. Telefoni 226 02 70.